бик шат сезнең бүген бу выставкага килүегезгә. Выставка безнең Казан Милли мәдәният үзәге кул астында карамагында эшләүче Мәҗитов музеенда үткәрелә. Выставка безнең Файзрахман Камал сезгә барыгызга да таныш, аның шәхси күргәзмәсе. Һәм тантананы ачу өчен мин сүзне бирәсем килә Гүзәл Фуатовна Валиева Сулейманова, сәнгать фәннәре докторы. Рәхмәт. Якыннан таныштым һәм бик шатмын менә безнең татар мөхитенә, аннары безнең татар рассамлар коллективына шундый яңа шәхес кереп килде. Аның сәнгате безнең өчен бик кызык. Чөнки менә аның үзенең теге техникасында ул май белән дә, пумала белән яза, аннары аның карандаш белән рәсемләре бар, графика, реалистик стильдә дә. Һәм инде менә шундый яңа сәнгать иҗат итә ул, трансформация сәнгате дип аны атты. Һәм инде менә бу трансформация сәнгате турында сөйләшкәндә, бу аның ниндидер яңа бер ачыш, яңа бер термин безнең сәнгатькә килеп керде. Һәм инде бу аның үзенең шундый ноу-хау дип әйтим инде сәнгатьтә. Шуңа күрә менә сәнгать белгече буларак сез үзегез күрә аласыз менә аерманы, реалистик сәнгатьне һәм трансформация сәнгатенең аермасын күреп була. Реалистик сәнгать ул инде безнең теге традицион, классик сәнгать дип әйтергә мөмкин. Ул күбрәк теге рус сынлы сәнгать традицияларына нигезләнгән. Инде ул менә Файзрахман әфәнде ул элекеге Штиглиц училищесында, хәзер Мухина училищесында укыган. Һәм инде ул әле бит сез укыдыгыз Мухин исемендәге булган чорда. Шуңа күрә менә андагы реалистик мәктәп традициялары аңар инде сеңгән дип уйлыйбыз инде без. Ул аны инде яхшы белеп һәм шул юнәлештә эшләп, ләкин күрәсез дәрт тапмаган шул теге традициядә, реалистик традициядә дәрт таба алмаган. Шуңа күрә аны менә ниндидер яңа сәнгатькә тарткан. Бу яңа сәнгать ул мин әйтергә тиеш безнең күбрәк теге мөселман ислам традицияларына карый. Чөнки ислам сәнгатендә шундый эстетик бер күренеш бар, принцип бар, эстетик. Мөселман рассамы ул табигатьне һәм теге дөньяны Алладан яхшырак ясый алмый. Чөнки Алла аны инде шундый сәнгати формада биргән. Мөселман сәнгатенең төп максаты ул Алла биргән табигатьне күреп, аны аңлап һәм үзенең йөрәк аша, үзенең җан аша аны эшкәртеп, ничектер философик, фәлсәфә нигездә аны трансформация итеп, менә шундый яңа сәнгать иҗат итә, яңа образлар иҗат итә. Шуңа күрә ул реалистик сәнгать түгел. Ул Файзрахман Камаловның үзенең йөрәгендә, җанында, акылында туган образлар, менә Алла биргән табигатьне күреп, шул образларны үзе аша үткәреп, менә шундый яңа образлар иҗат итә. Ул менә төп ислам сәнгатенең принципы. Шул принципка ул нигезләнә. Һәм инде менә без аның шул трансформация сәнгатенә, ислам сәнгатендә дә кебек бу без күрмибез начар күренешләр. Монда ниндидер күренешләр, менә якты күренешләр. Бер каяда шундый диссонанслы формалар юк. Алар бөтенесе менә шундый матур, теге ничек әйтим инде, матур һәм алар кай җирләрендә орнаментларга да шап китә. Һәм инде менә
Тукай шигъри дөньясына нигезләнгән аның әсәрләре дә. Шулай ук безгә теге шигырьләргә биргән шигырьләрдән тәэсир алган образлар, алар инде аның рәсемләрендә килеп чыга. Һәрбер рәссамның үз күреш идеясы бар. Һәм менә Файзрахман Камаловның аның үз идеясы. Менә шуңа күрә без аның иҗатына хөрмәт итәбез һәм аңар киләчәктә шул зур уңышлар телибез. Хәзер исә сезне Мәдәният министрлыгының музей программалары бүлеге хезмәткәре Җамалиев Айдар Маратовичка бирәбез. Рәхмәт итегез. Хәерле көн, хөрмәтле сәнгать сөючеләр. Бүгенге күргәзмәдә сезне күрергә шатмын һәм үземнең дә әлеге күргәзмәне күрүемә бик шатмын. Министерство стеналарыннан чыгып, монда килеп, мин үзем өчен бүген яңа дөнья ачтым. Файзрахман Камал иҗаты белән мин бүген беренче тапкыр очрашам. Мин бу дөньяга әле беренче тапкыр аяк атмыйм һәм сезнең белән беренче тәэсирләрне бүлешәсем килә. Мин әйтер идем, аеруча Тукай шигырьләрендәге хисне сынландырырга тырышу, менә бу хис күчешен, кичерешләр күчешенең ниндидер хәрәкәтләрен күрсәтергә тырышу дип уйлыйм. Үзем өчен шулай дип кабул иттем бу дөньяны. Һәм мин күз алдыма да китерә алмасын, шигырьнең бу хисне сынландырып була дип. Инде бүген әйтик инде уфуклар киңәйде, ниндидер яңа формалар да бар икән дигән фикергә килдем. Һәм инде әлеге күргәзмә соңгысы түгел дигән өметтә калабыз һәм инде Файзрахман Камалдан яңадан яңа эшләр, яңадан яңа әсәрләр көтеп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Без дә шундый теләкләрдә калабыз. Бу безнең беренче генә эш булмас әле, беренче генә күргәзмә булмас дигән өметтә калабыз. Хәзер исә сүзне Татарстан Республикасы Художниклар союзы рәисе Зуфар Фуатович Гимаевка бирәбез. Хәерле көн. Файзрахманның эшләрен беренче күрәм. Бүген 5 ел яшәйнде ул Казанда. Шулай бит, Файзрахман. Файзрахман 5 ел бит инде Казанда. Әле беренче генә күргәзмә, мин менә карап чыктым. Үзем Ленинградта укыгач, миңа якын бу кеше. Анда яшәп кайткач, яшәгәч, монда кайтып, анда Мухина училищесын бетереп, мин академияда укыдым, инде Мухинское училищесында академия, без дуслашып йөрдек студентлар белән. Миңа якын аның реалистик эшләре, реалистик телендә эшләгән эшләр, ничектер үзе эшли бит инде, үзен күрсәтә. Формаль эшләр кем дә эшли ала инде. Аны әле менә эзләргә кирәк, аны әле тагын күп эшләргә кирәк ул формада дип. Шунда гына аны менә аңлап була дип уйлыйм мин үзем. Файзрахман, бик рәхмәт сиңа, күргәзмәң матур. Беренче ласточка дибез инде, менә бездә күбрәк эшләп, күбрәк күрсәтерсең бергә эшләрне. Мин аны беләм тагын оператор күрсәт караган идем кинолар, нинди кинолар төшерә ул. Миңа бик ошый аның оператор булганы да, менә аның бик матур, яхшы кинолар, художниклар турында күрдем. Уңышлар сиңа, Файзрахман. Исәнлек, саулык, уңышлар, изобразительный телдә дә оператор булып та матур кинолар төшерергә, безнең татар әдәбиятын, татар сәнгатен күтәреп, кешегә күрсәтергә насыйп булсын. Исәнлек, саулык. Рәхмәт исә. Хәзер исә сүзне филология фәннәре кандидаты, Казан Милли мәдәният үзәге лекторлар группасы җитәкчесе Кариева Ләйсән Анасовнаға бирәбез. Жир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигъри шагыйрь булмаса илһамчысы, дип язган иде Габдулла Тукай.
нәқ шундагыча бөек шагыйрьнең иҗатыннан да илһамланып, бөтен халыкның тарихын, рухи мәдәниятын үз эченә берләштерергә теләгәндәй, бик күп юнәлешләрдә эш алып баручы рәссамның хезмәте белән бүген танышабыз. Реалистик эшләре дә, аның пейзажлары, портретлары, акварельләре һәм кызыклы рәсемнәре, булар барысы да безнең өчен ачылмаган бер дөнья. Ягъни бүгенге безнең бу залыбызга шактый дөнья өлеше сыйган. Шул исәптән менә татар халкының борынгы мифологиясеннән ул елга буйларында, күл яннарында, сазлыкларда яшәүче су кызлары да, бараж нәселе дә, ул кош койрыклы, әтәч кикрикле, йылан койрыклы, 7 төрле хайванның һәм кош-кортның төрле буыннарын үз эченә ала. Һәм булар һәрберсе зур мәгънәгә ия һәм алар төрле төсләр белән бирелгән. Татар халкының үткәнендәге этногенетик легендаларына зур ишарә, бу бик зур мәгънәгә ия. Шул ук вакытта Габдулла Тукайның Совет чорында бер кайшанда игътибар белән өйрәнелмәгән, әмма һәр сүзе зур мәгънәгә ия булган борынгы телдә суфи шагыйрьләр традициясендә язылган бер цикл шигырьләре җанлана безнең каршыда. Бик конкрет образны безнең рәссам тотып алган. Суфи шагыйрьләре Зөлф, аның зөлфләре кара болыт кебек дип илаһи затны язган. Шул илаһи затның хәрәкәтләре кебек, фәрештәләр кебек, һәр бер рәсемендә мәгънәви бер тирән образ, фәлсәфә, шәрык фәлсәфәсе дә, шул шәрык фәлсәфәсен үз эчендә эшкәртә белгән татар халкының рухи дөньясы да чагыла. Biz bu rəsmlərni bir gənə mərtəbə qaramabız. Tağın күп mərtəbələr qararbız. Həm rəssam әйтергә теләгән фикерләрнең мәгънәләренә төшенергә тырышырбыз әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Хәзер исә сүзне Татарстан Фәннәр Академиясының Татар энциклопедиясе институтының өлкән фәнни хезмәткәре, икътисад фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган икътисадчысы Марс Җамалетдинович Гаетовка бирәбез. Мөхтәрәм җәмәгать, Файзрахман Камаловны без менә Казанга килгәч таныштырганың белән һәм безне гаҗәпләндерә аның күп кырлы иҗаты. Ул менә бриллиант кебек. Бик матур бриллиант таш кебек. Ул рәссам, ул кинорежиссер, ул журналист. Безнең татар милләте өчен күп хезмәт куйган кеше. Менә шул яклары безне гаҗәпләндерә һәм сокландыра. Татар энциклопедиясенә киттек. Файзрахман Камаловна. Файзрахман Камалов бик шибәр җегет әлбәттә. Но энциклопедияга шибәрлек белән генә кертеп булмый. Анда хезмәт кирәк. Бик күп иҗат кирәк. Шушындай иҗат иткән, күп хезмәт куйган татар милләте өчен тырышкан кешеләрне без эзләп табабыз. Аларны Татарстаннан гына түгел, бөтен дөньядан эзләп табабыз. Һәм аларны кертәбез энциклопедияга. Шуларның берсе һәм бик лаеклы рәвештә керде, ул Файзрахман Камалов. Без бик рәхмәтле аның иҗатына, аның кинофильмнарын күрдек. Мәсәлән, Сарман турындагы фильмы, ул миңа бүләк итте, ул фильмны. Без Сарманга кайттык,
Сорманда күрсәттем. Сорман кешеләренә бик ошады, бик матур фильм чыккан. Ну, аның фильмнары күп инде, барсын да санап бетереп булмас. Рахмат бик зур. Хәзер исә сүзне Россия татарларының милли мәдәни автономиясе рәистәше Рәмзил Вәлигә тапшырабыз. Менә бу күргәзмәгә килгәч, һәркем үзенчә тамаша кыла беренче мизгелләрдә. Татарстанның һәм Россиянең атказанган халык рәссамы Абрек Абзгелдин рәссамнар берлегенең җитәкчесе безнең монда ике рәис, элеккесе дә, хәзергесе дә, Зөфәр дә, Абрек әфәнде дә булды. Абрек абый килеп кергәч, мен әйтәм, менә шундый егет инде ул, ана пресс-релизлары бар, әле кәгазьләрдә бирим дигән аңлатма бар бит инде, послужной список, кайда туган, кайда эшләгән һәм нинди жанрда эшли. Абрек абый әйтә, кирәкми ди. Ягъни сәнгатьне бәяләгәндә кешенең менә кем икәнлеген, ничә ордены барлыгын һәм башкаларны карамыйлар, менә шундый Абрек Абзгелдин кебек зубрлар прямо аш күз белән, кымсыз күз белән рәсемгә буяуларга ташлана, ниндидер яшьләр ни кылана икән, лаеклы микән, берәр яңалык юк микән, мине узмаганнар микән дип килә бит инде алар. Шулай бит инде. Шуңа күрә әлбәттә бер вакытта да бер кешенең дә, бер рәссамның да башка кешегә яки башка рәссамга олай сокланып, яки анда итеп үзеннән дә шәп дип карау ансы нереальный эш, мөмкин түгел эш. Шул вакытта мин уйладым, Абрек Абзгелдин монда килгән икән, Зөфәр Гыймаев кебек шулай танылган һәм рәсми рәссамнар да килгән икән, димәк бу вакыйга тансык безнең тормышыбызга. Һәм бу шәхес тә һәм аның кешеләре дә андый игътибарга лаеклы дип уйлыйм һәм бу чыннан да шулай. Мин үзем исә рәсми рәвештә әйтәсем килә, монда урыс журналистлары юк микән? Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты әгъзасы буларак һәм Русия татарларының федераль автономиясының бер вәкиле буларак бу эшкә мин тарихи вакыйга дип бәялыйм. Чөнки менә бүген булган вакыйга ул бик сирәк була безнең соңгы вакыттагы татар дөньясында безгә читтән татарлар кайта. Кайсы балалар белән укытырга кайта, кайсы акча табарга кайта, фатир алырга кайта, яки төрле сәбәпләр белән кайта, яки кулып кайта. Фәйзрахман Камаловның монда кайтып гаиләсе белән иҗат хисаплары бирүе һәм иҗат белән шөгыльләнүе иң җимешле татарның кайтып эшләве дип бәяләргә тиешле ул шулай. Менә әле генә әйтелде, менә Фәйзрахман Камалов 4-5 ел элек Петербургтан кайтып, вагонда торып, үзе ис алып киреп, үзе телевидениедә фильмнар төшереп, икмәк табып, үзенең рәсемнәрен ташламыйча шуның белән дә шөгыльләнеп, һәм әкрен генә шушы үзенең Казанга кайтуының ни мәгънәсен аңлатты ул. Ул алып кайтты Ильяс Камалов Виолончель күтәреп яткан. Ул Россиядә Виолончель буенча шушы коралда корал конкурсының лауреаты, бөтен Россия лауреаты. Һәм консерваторияга ул Петербургдан кайтып 1-4 ел гына Казанда укыгач, педагогическийда, музыкаль училищеда укыгачтан, бер юлы ике факультетка кирде, композиторлар факультетына һәм виолончель факультетына. Салават дигән әле 15 яшьлек, 16 яшьлек егетебез бер юлы 2 классны бетереп, Салават камерада икән Салават, 10 классны 2 елга артырак берип ята. Бу һәм иҗат, һәм фильмнар, бу эшне башкарган Фәйзрахман һәм сезнең каршыгызда торган менә бу яшел кофталы да, менә шушы 2 татар Казанга кайтып, гөл кебек балалар алып кайтып, үзләре кеше алдында кем хормыйча йортлар салып торып, һәм үзләре иҗат белән дә шөгыльләнү ул зур каһарманлык һәм безнең соңгы вакытта булган татарларның туплануын аклый торган, күрсәтә торган һәм коруланда торган әйбер. Шуңа күрә бу безнең зур бәйрәм һәм әйдәгез ай буе килгән кешеләр, казанлылар һәм кунаклар килеп карасыннар. Тупланабыз, талантлы шәхесләребез бар һәм алар Фәйзрахман Шапмагыш районыннан, Башкортстанның Гөлзада Илештән бит, Илеш районыннан,
ата-баба ватаны һәм иҗат ителгән иң якты урын, иң якты алан һәм мәркәз һәм иретә торган урын һәм үзен күрсәтә торган урын Казан. Әлбәттә, Фәйзрахманның талантлары төрле яклы. Әлбәттә, ул идеяларга фонтанында яши. Әлбәттә, рәссамлык белән генә шөгыльләнсә һәм промышленный дизайн белән генә шөгыльләнсә, ул башка бер яктан китәр. Ләкин барыбер иҗади кешенең талантлары һәр гамәлендә күренә. Минем үземә, мәсәлән, бик ошый менә башкаларны әйтеп тормыйм, менә шушы сап-сары кып-кызыл нур төсләрнең, сызыкларның күзгә атылып кергән һәм аңлашылмый торган әйберләрен мин шул трансформатор сәнгате дигән уйгылан иткән әйбер шулай дип уйлыйм. Аны аңлашылмаса да ул шундый миңа шатлык китерә, чөнки мин бу дөньядагы шаблоннан, бу дөньядагы төссезлектән, ниндидер менә ахмаклыктан туйганмын. Бу ахмак иҗат түгел һәм бу ахмак кеше түгел һәм менә шундый безнең милләтебез изләнү юлларынан барырга тиеш, иҗади кешеләр үзләрен шулай тапсыннар. Шуңа күрә барыгызга да менә шушы юлда йөрергә, балаларыгызны иҗатка җәлеп итәргә, Фәйзрахман Камаловка һәм аның гаиләсен үзенең талантлары белән шаккатырырга насип булсын. Әле менә бу шушы пиала витрина артында торган 7-8 меңләп фильм алар Айдарский турында, Сара Садыйкова турында, менә дигән фильмнар. Рәссам икән ул, шигырь язганда да рәссам, фильм төшергәндә ул рәссам, тормышта да рәссам. Шуңа күрә без чын рәссамлыкның җанын күрәбез бүген. Хәзер исә сезне Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык язучысы Гәрәй Рәхимгә тапшырабыз. Фәйзрахман Камал безнең Казаныбыз һәм Татарстан сәнгать сөючеләре өчен әле яңарак исем. Бу аның менә бу күргәннең беренче мәртәбә булуыннан да күренә. Ләкин Фәйзрахман Камал татар сәнгатендә, татар философиясендә һәм Татарстанның рухи тормышында инде шактый тәҗрибәле рәссамыбыз безнең. Ул сәнгатьтә яңа кеше түгел. Ул көне-төне күп еллар буе сәнгатькә хезмәт иткән талантлы һәм тәҗрибәле шәхесбез. Миңа аның иң ошаган гамәле ул сынлы сәнгатьтә аерым бер алымнарны гына алга чыгармыйча, күп алымны барысында яхшы дип табып, шушы төрле алымнарда эшли, иҗат итә. Менә бүген аның бүгенге күргәнмәсендә бу ачыктан-ачык күренә. Әйтик, аның да реалистик әсәрләр, менә ат. Менә бу инде безнең Кырлай болынларында шауып йөргән ат белән тайга охшаган безнең бөтенебезгә дә аңлашылып торган нәрсәләр. Һәм шул ук вакытта төрле төсләрне, хәрәкәтләрне, сызыкларны төрле урынга куеп, безнең башыбызга фәлсәфи уйлар, төрле хисләр тудыра торган әсәрләр. Һәм әлбәттә, мин шагыйрь буларак аның бик нык гаҗәпләнәм. Аның Тукайбыз, бийек Тукайбызның иҗатының беренче чорындагы фәлсәфә, әле безнең укучыларга, яшь укучыларыбызга аңлашылып та бетмәгән тирән фәлсәфәсен ул үзенең каләме белән, ул үзенең бумаласы белән рәсемгә төшерә. Һәм бу фәлсәфә, без күбесенчә уйлыйбыз, фәлсәфәне инде трактатлар, китаплар язган дип, ул Тукай шигырьләренә нигезләнеп, сүзсез фәлсәфә эшли. Сүзсез фәлсәфә. Аның бу фәлсәфәләрен мин 100% аңлыйм һәм шушы фәлсәфәдә менә шушындый нәтиҗә чыгарам дип тә әйтә алмыйм. Чөнки ул башка йөрәккә, күңелгә төрле уйлар бирә. Төрле хисләр кузгата. Шушының аркасында ул нәкъ шушының белән ота да. Чөнки аның бу
әсәрләрендә безнең халкыбызның иң борынгыдан килгән уй-хисләре яхшы чагыла дип саныйм мин. Мин шаккатан Тукайның иҗатына, Фәйзә Рахман Камалның менә шушы циклына караганнан соң, сериясенә караганнан соң Тукай иҗатына шаккатан никадәр әле без яулап алып бетерә алмаган иксез-сиксез хисле Тукайыбыз. Аның менә өр-яңа яңадан яктыртучы Фәйзә Рахман Камалга мен бик зур рәхмәт әйтәм килә. Һәм әлбәттә Фәйзә Рахман сине bütün yazışlarımız isminden, Татарстан Yazıcılar Birliği isminden, senin bu Kazan'dağı, Tatarstan'dağı birinci күргәзмә белән чын күңелдән котлыйм. Һәм киләчәктә синең әле зур яңа уңышларга ирешүңә нык ышанам. Хәзер исә сүзне Фәйзә Рахман Камалның дусты, безгә Санкт-Петербург шәһәреннән килгән кунак, танылган фотограф Юсуп Муратова Мөнирә Фатаховага бирәбез. Санкт-Петербургта бик суык, монда бик йылы. Фәйзә Рахман белән без гаиләсе белән дуслашабыз бик күптән. Ул балаларга да шундый кыналар икесе. Шуңа бик зур рәхмәт иҗатыма. Сүзем бетте. Рәхмәт бик зур. Хәзер исә сүзне Муса Җәлил опера һәм балет театры солисткасы 1941 һәм 64 елларда Айдарская Альфия Газизовнаға бирәбез. Уже мен аны как художник уже давно знаю. Килгәннән бирле аның штучки-дручкиларын мен күргәнем бар, укыганым бар. Вот. Ну, что хочу сказать. Он очень разносторонний кеше, очень глубокий табигатны аңлый торган кеше. Аның белән табигатта да бик күп йөрдек. И бик күп сөйләштек. И просто мен очень даже рада, что наконец Google он проявил себя как художник. Понимаете? Столько лет молчал. И я хочу, чтобы и дальше, чем дальше, тем больше, тем лучше. Только вперед. И я так очень счастлива за него. Просто Менің ұлым шекілді, менің ұлым шекілді, я их так люблю. Это просто чудо малой Уся, понимаете? Только бы не захвалить его. Рахмат. Рахмат бик зур. Хәзер исә сүзне тапшырабыз Ринат Набиевка, профессор һәм Фәйзә Рахман Камалның якташы Башкортстаннан. Казан университетінің кафедра мөдире Шакмагыш районында. Сен айталы сен Петербургмы, Шакмагышмы, Казанмы, кімсің? Рахмат. Ең бірінші ретте мен Фәйзә Рахман әфәндіні мен якташымны шушы күргәзмәсе белән тәбриклейм. Чыннан мен бүген яңаша Ошан Фәйзә Рахманны чөнки мин ишетеп кенә белә идем. Зур рәхмәт Ремзил әфәндегә. Ул Башкортстаннан килгән татарларны берләштерүче бер күпер сымак ул, муралашчы булып тора. Ул инде икенче рәттә барыбызга да аның турында сөйләп, хәбәрдар ясады. Инде табыр сакланган ягын әйтер идем. Ул чыннан бик тә акыллы, бик тә сәләтле балалар үстергәннәр. Сезгә рәхмәт. Казанга инде ул әлбәттә татарлар кайталар, монда килеп кенә калмыйлар, кайталар. Шунда татар мөхите, татар сәнгате һәм татар вазгыяте шушы Казанда кайный, Казанда үсә. Монда килүенең әлбәттә сәбәпләре күптер. Әмма ләкин
Казанга килеп, Казанда рухи көч алып, безнең татар традицияларының тирән барышын, шушында уяп баскан тойларыбызның һәм бик күп билгеле кешеләребезнең рухын үзенә сеңдереп, тагы да яңа ачышлар, яңа әсәрләр хезмәт итәр дип үтенәм. Файзрахман, сезгә уңышлар телим, бергә матур итеп, бер-беребезнең эшкә сокланып яшәргә язсын һәм балаларның уңышларын күреп, шатланып яшәргә. Рәхмәт сезгә. Хәзер исә сүзне Татарстанның һәм Россиянең халык рәссамы Абрих Амирович Абзгилдинга бирәбез. Ғафу итегез, мен русша айтырмын, бір-екі сөз матур етем. Сенің сәнғатың ғана матур. Көп кішіге ұқсата етмей, мына шunda аның тәмі бар. Тәмі біле түгел, өз фикірі менен, өз аңлашы менен. Еміне бүгінгі қарағанда бар сен реалистик көргәзмәләр, ондай һәрбір выпускник үшінші курстан институт биткәч өмір буе эшләгән. Әмма синең эзләнүең и шунда үз ягын табу, үзе бер дөнья. Шул дөньяда әгәр тагы матуррак юл тапса, юл бүгінге әзір синең өчен. Әмма күп зрительләр бар, кайсы аңлый, кайсы аңламый. Әмма шунда үз йөрәге белән эшләп, тагы күңелләрен яйын тапса, шул яйда синең күңелдә кешегә бик зур хезмәт итәр иде. Ну, а в переводе на русский язык я хотел сказать, конечно, ты очень талантливый человек, и, вероятно, тебя многие вещи портят или, наоборот, сохраняют. Я не знаю, что тебя больше тянет в искусстве. Но вот то, что Зиля Валеева, наша искусствовед сказала, ты очень на правильном пути, и вот этот путь надо развивать ближе к народу, ближе не от того, что ты хочешь быть понятным, а чтобы тебя люди больше понимали, воспринимали твою душу. И поэтому я рад от души, что ты находишься на верном пути. Если ты будешь идти дальше, тебя ждут большие открытия. Хәзер исә сезне дусты, Казан шәһәренең 55-нче мәктәп җитәкчесе Каюмов Мөдәррис Кави улына бирәбез. Хәерле кич, кашлар. Мен Файзрахманны Питер шорынан ук беләм. Ул чакта ул студент, мин дә студент, мен философия факультеты студенты, училищесында. Ул чакта мен төрле яктан талантлы икәнен күрдем. Ул рәссам дип тәңгә түгел, Корайда бик матур уйный, уйнап күрсәтер дип өметләгән юк. Теге үзе ясап, Мухина училищесының бітірген балалар, алар барсы да қолдан келе тұрған нәрседе. Шуңа күрә минемчә ул аның талантлы булуы төрле яктан. Ул бит әле техник дизайн буенча аның эшләре бар. Ана соңгы вакытта минемчә ул әле тоже бу юнәлештә уңышларга не булыр, интернет-телевидение алып бара. Вот, интернет-телевидение буенча. Монда күбесе әйттеләр философия, фәлсәфә якларын. Мин фәлсәфә факультеты бетергән кеше буларак әйтмәкче булам. Менә монда бу трансформация, бу энергиялар трансформациясы. Энергияны без беләбез, законы бар. Ул югалмый. Төрле нәрсәгә шушы трансформацияларны һәм менә бу яхшы шундый нурлы төсләр белән бирү. Минемчә,
көңілден келе. Шуңа күрә мин шушы беренче күргәзмәсе белән тәбрик итәм. Соңгысы булмасын. Рахмәт бик зур. Хәзер сүзне үзенә Фәйзрахман Камалга бирик. Сезгә барыгызга бик зур рәхмәт. Мине зурлап килгәнегез өчен. Чыннан да Казанда мен инде 2 еллап күргәзмәмне эшләргә йөридем. Мөмкинчелектә, вакытта җитеп бетмәде инде, залда буш булмады. Бүгенгә менә шушы залның хуҗаларына бик зур рәхмәт. Алар менә бушлай бирделәр миңа бу залны. Алайда булмайды күп җирдә. Бәлки миңа тукталырга кирәк, бер юнәлештә бер живопись белән генә шөгыльләнеп ятырга кирәк дигән сүз чыкты, но дөнья бит алай түгел. Дөньяда рәссамнар төрле була. Менә мин изли торган рәссам. Мин бер урында гына тора алмыйм. Бүген бер әйбер булса, иртәгә икенче нәрсә белән шөгыльләнергә кызыгам. Дөньяның кызыклыгын, матурлыгын тоерга тырышам. Чөнки без яшәгәндә дөньяның матурлыгын күрергә тырышырга тиешбез һәм аны күрсәтергә тырышырга тиешбез дип уйлыйм. Шуның өчен төрле направлениеларда живопись кына түгел, метражларда эшлим мин. Барсы да кызык минем өчен. Шуның өчен гафу итегез, живопись булып калмадым. Шу, әйдәсез, рәхмәт сезгә күп. Тагы килегез. Безнең күргәзмә 15 майдан 15 июньгә кадәр эшли. Теләгән кеше башка көнне дә килеп карый ала.